Исәмісі Чолы телеканалында яңалыклар вақты студияда Румил Карамиев. Иқтибарығызға бүгінгі программаның төп темалары. Чолы халқы жыллықны азырақ қоллана башлаган әлігі хәл нәрсә белән бәйле һәм тарифлар күпмең артачак. Хәбәрчебез белеште. Яр буе паркын төзекләндерү көтә, ләкин шәһәрдәшләр аны табигый музей итеп калдыру ягында. Алар үз проектларын тәкъдим итә. Фикерләрне Ләйсән Ханова тыңлады. Инвалидларны берләштерүче интеллектуаль уенның киләчәге сорау астында. Алар ярдәмгә мохтаҗ. Хәтер яктысыз шәһәр күләм бәйгенең беренче нәтиҗәләрен игълан иттеләр. Җиңүчеләр белән Айгөл Юнысов очрашты. Бизнес урманнарыбызны басып ала шәкердәшләр шундый зор белән безнең редакциянең Койнар элемтә телефонына шалтыратты. Алар Яр буе паркының киләчәге өчен борчыла. Исегезгә төшерәм, 2015 ел Татарстанда парк һәм скверлар елы дип игълан ителде. Чаллы паркларын төзекләндерү өчен республика бюджетыннан 136 миллион сум акча бүленде. Исемлектә Яр буе паркы да бар. Шәһәрдәшләрнең борчылуы урынлымы? Толырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Любовь Григорович инде 30 елдан артык балалар спорт туризмы буенча тренер булып эшли. Яр буе паркына күпләребез шикелле һава суларга гына түгел, укучылары белән күнекмәләр үткәрү өчен дә килә. Хәзер шәһәрдәш паркның киләчәге өчен курка. Аның сүзләренә караганда, төзекләндерүдән соң бирдә асфальт юллар, кафе-рестораннар барлыкка киләчәк. Бу исә табигый байлыгыбызны юк итүгә тиң. А этот лес вообще требует. Бүген бу урман безнең яклауга мохтаҗ, югыйсә ул юкка чыгачак. Ул бит тере, өстәвенә монда ресторан да төзеп куйсалар. Дөрес, миңа бүген барысы да сүз йөреп кенә берни дә үзгәрмәячәк дип әйтә. Чөнки хәзерге заманда барысында акча хәл итә. Яр буе паркын төзекләндерү турында 2 мартта узган эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә үк сүз булган иде. Ул вакытта Наил Мәгдиев баш архитекторга һәм торак коммуналь хуҗалык башлыгына бу хакта нигезнәмә әзерләргә күрсәтмә бирде. Яшьләр исә үз проектларын тәкъдим итте. Әйтик, Ивент парк проекты авторлары паркта ял итүчеләрнең санын арттырмакчы. Прокладка дорожки из натурального камня вокруг озера. Күл буен табигый ташлар белән әйләндереп алырга, биргә утыргычлар урнаштырырга уйлыйбыз. Күлне тагы да ныграк чистарту сорала һәм бу урын ивент чаралар уздыру урыны булачак. Ивент чаралар исә ресторан, фитнес һәм шигърият темаларын үз иченә ала. Алар беренче чиратта эшмәкәрләрне паркка җәлеп итүне күздә тота. Ришат Валиев фикеренчә, бу паркның структурасын бузуга китерәчәк. Бирдә инде бүген үк тиен һәм куяннар, күке кебек кошлар юкка чыккан. Яр буе паркы табигый тыюлык булырга тиеш дип исәпли шәһәрдәш. Было бы здорово, если бы... Бу паркта бары күрсәтмә токталар урнаштыруда җитәр иде. Үзеңне табигатьтә ничек тотарга икәнен аңлаткан язмалар да ярый. Әйтик, агач һәм үсемлекләрнең исемнәрен язып куеп була. Бу балалар өчен дә файдалы булыр иде. Хәзер шәһәрдә Яр-Чаллы сәламәт тирәлек проектын тормышка ашыру буенча эш бара. Аның өстенлекле юнәлешләреннән берсе нәкъ менә Яр буе паркын төзекләндерү. Ул бизнес-туризм, экотуризм һәм масса күләм спортны үстерүне күздә тота. Яр буе паркы нинди проект буенча төзекләндереләчәк? Архитектура идарәсендә бер атнадан безнең бу сорауыбызга төгәл җавап бирергә ышандырдылар. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, яңалыклар. Жылыту сезоны тәмам. 2 майда жыллык бирү туктатылды. Яр-Чаллы җылык шелтәрләре оешмасы җитәкчелеге быелгы кыш тыныч узды, 74 вак авария гына булды дип белдерделәр. Хәзер оешма хезмәткәрләре киләсе җыллык сезонына әзерләнә. Турбаларны сынау өчен опрессовка уздырыла. Барлыгы 16 чакрым озынлыкта җыллык трассаларын алмаштырырга ниятлиләр. Белгечләр фикеренчә, соңгы елларда халык җылыны азрак куллана башлады. Бу якынча 5-15% тәшкил итә. Моңа подъездагы тәрәзәләрне пластикка алмаштыру биналарны җылытуда тәэсир иткән. Капитальный ремонт йортларның автоматизирован тепловой пунктлар дип әйтәбез инде. Аларның үзенең бик файдасы күп булды. Ел сайын 5-10%-ка җылылык кимрәк халык алды инде, шәһәр алды менә. Сентябрь айында җыллык өчен күбрәк түләргә туры киләчәк. Россия буенча тарифлар 8,9%-ка артачак. Әлегә тарифлар комитетына документлар әзерләнә. 1 июльдән җыллык энергиясе өчен 1504 сум 26 тиен түләргә туры киләчәк. Бүген экологлар кече судналары буенча дәүләт инспекторлары, студентлар, волонтерлар Чиста Яр буе акциясына старт бирде. Аның кысаларында елга буйларында өмәләр оештырыла. Акциянең беренче көне Мәләкәс Яр буенда үтте.
Мәләкәс яр буе шәһәрдәшләрнең яраткан ял итү урыны, әмма ял итүчеләрнең күбесе үзләре артыннан җыештырмый. Биредә узган елдан бирле калдырылган чүпләр шул килеш ята. Һәр ял итүче үз артыннан якынча 5 килограмм чүп калдыра ди белгечләр. Бутылка вина, бутылка водки. Шәраб, аракы, сыра шешәләре бу инде үзе 3 килограмм. Ашамлыклар 5-10 килограмм. Җәен эссе көндә 50-60 кеше ял итә. Күбесе артыннан җыештырмый. Бүген әлеге мәйданны кеше судылар буенча инспекторлар, экологлар, студентлар һәм волонтерлар җыештырды. Чиста яр буе акциясе ел сайын уза. Өстәвенә киләсе ел яр буйларын пычранудан саклауга багышланган. Здесь у нас люди сами же приходят, отдыхают. Бирегә кешеләр ял итәргә килә, шул ук кешеләр үзләре артыннан җыештырмый. Яр буенда чүп контейнерлары да юк. Бүген территорияның бер өлешен генә чүптән арындырдылар, әмма өмәләр дәвам итәчәк. Коену сезоны ачылгач биредә чүп савытларда урнаштырачаклар, әмма шәһәрдәшләр үзләре артыннан җыештырмаса, бу гына ярдәм итмәячәк. Эшебез юкка булмасын иде дә акцияны оештыручылар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, яңалыклар. Құйыну сезоны әлі башланмады, шуңа қарамастан да республика буенча батып үлүчеләр саны тіркелер. Актаныш районында бір ират вафат болған. Ул дус ишләре белән балык тотарга чыгып китә, яра спиртлы эчемлекләр кулланган була. Кинәттән ул юкка чыга, берничә сәгать узгач кына дус ишләре шәдәшен эзләргә керешәләр. Двое братьев, один, друг. 12 мая приехали на реку Ик. Абыйлы энеле 2 туган һәм аларның дуслары Ык елгасы буена ял итәргә килә. Алкоголь эчемлекләр кулланалар. Аянычлы вакыйганың сәбәпчесе дә спиртлы эчемлекләр. Алар эшләр тирәсендә коткаручыларга шалтыратты. Батып үлгән абыйсын судан үзләре тартып чыгара. Вафат булышы 66 елга. Гуманитар ярдәм тегән машиналарга мина куелган, йортны шартлатмакчылар һәм башка шундый ялган хәбәр таратучылар саны кимү күзәтелә. Бу Эчке эшләр идарәсендә узган брифингта билгеле булганча соңгы 4 айда нибары 1 җинаять эше кузгатылган. Узган елның шушы чорында исә бу сан 3 булган. Ялган хәбәрләр өчен 3 елга кадәр иректә мәхрүм итү каралган. Хукук сакчылары әйтүенчә, шәһәрдәшләр гадәттә исерек хәлдә шалтырата. Сәбәпләре шул ук: үч алу һәм вак хулиганлык. Алга таба безне реклама чыгарылыш көтә, һәм ул гадәттәгечә бик тиз үтәчәк. Безнең каналда калыгыз. Инвалидларны берләштерүче интеллектуаль уенның киләчәге сорау астында. Алар ярдәмгә мохтаҗ. Хәтер яктысыз шәһәр күләм бәйгенең беренче нәтиҗәләрен игълан иттеләр. Җиңүчеләр белән Айгөл Юнусов очрашты. Жилой комплекс Чаллы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Внимание! Праздничная акция. Только до 10 мая земельные участки от 1,5 миллиона рублей. Количество ограничено. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары би ансамбле концертны алып бара Булат Сәләхов. Сез Чаллы телеканалын карыйсыз, без дәвам итәбез. Бер ноутбук берничә кешенең проблемасын хәл итәргә мөмкин. Шәһәр җитәкчесенә сорау бирде исемләнгән махсус проектыбызда. Безгә инвалидларны тернәкләндерү үзәгендә йөрүче шәһәрдәшебез мөрәҗәгать иткән иде. Ул иптәшләре өчен җитәкчелектән көнкүреш техникасы алуга ярдәм сорады. Инде 2 елдан артык изгелектә нәрсә кайда кайчан уены үткәрелә. Аны оештыру өчен инвалидларга ноутбук, колонкалар һәм микрофон кирәк. Когда будет 10 июня подготовлена игра, так как надо, ты просто подготовь песню. Нәрсә кайда кайчан уены үзәктә айга бер тапкыр оештырыла. Аның әзерлегенә күп вакыт китә. Өстәвенә техникада еш көйсезләнә. Безгә аппаратурадан микрофон, ноутбук һәм колонкалар кирәк иде. Шулар булса, тагын да бик яхшы булыр иде. Алар безгә тегеләре гамәлдән чыгып бара, төрле вакытта батылырга мөмкин. Аны ремонты бик кыйммәт төшәргә мөмкин. Шуңа күрә шундый аппаратура теләр идек. Хәзер уенны оештыру өчен кулланылган ноутбук изгелек үзәгенеке санала. Аны күчмә уеннар оештырганда да алып торалар. Микшерны игъана акчасына алганнар. Ә инде микрофоннары антеннадан ясалган. Покупал
недостающие части, а некоторые я брал из других микрофонов. Җитмәгән детальләрен сатып алдым, кайберләрен исә башка микрофоннардан җыйдым. Хәзер безнең бердән-бер микрофоныбыз бар. Хәзер бар өметебез шунда, чөнки башка микрофоннар эшләми инде. Командада үз фотографлары да бар. Уенның башыннан алып ахырынача ул уңышлы кадрларны тотып ала, аларны социаль челтәрләргә урнаштыра. Мин инде 2010 елдан бирле фотосурәтләр төшерү белән шөгыльләнәм, репортажлар әзерлим. Уеннар актлар залында үтә, командада 30-дан артык кеше. Безнең шәһәрдә бу интеллектуаль уен буенча инвалидларны берләштерүче бердән-бер урын. Хәзер шәһәрдәшләр Чаллы җитәкчелегеннән техника алуда ярдәм өмет итә. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Инвалидлар һәм аларның гаиләләренә шәхси хуҗалык алып бару, торак төзү өчен бушка җир бирү турындагы канун проекты эшләнелгән. Шушы көннәрдә ул Дәүләт Думасында каралырга тиеш. Инвалидларны социаль яклау турындагы закон нигезендә әлеге категория кешеләргә җир кишәрлеге беренче чиратта бирелергә тиеш. Әмма җир кодексында андый норма юк. Шуңа бәйле рәвештә депутатлар җир кодексына үзгәрешләр кертмәкче була. Шулай була калса, инвалидлар җир кишәрлеген бушка рәсмиләштерә алачак. Бүген хакимияттә җирдән файдалану һәм төзелеш буенча комиссия утырышы булды. Анда 11 участокны куллануга бирү мәсьәлесе каралды. Шул исәптән 17 000 квадрат метр мәйданлы участок мөхтәсибәткә бирү турында сорау да бар иде. Ул корбанга мал суyu өчен каралган. Элегрәк әлеге максатта зур мәйдан кирәкми иде. Кешеләр дини йоланы мәчет территориясендә гына үткәрәләр иде. Соңгы елларда исә корбан чалучылар саны 1000-нән 5000-гә кадәр артты. Бу исә мал суyu буенча проблемалар да тудырды. Закон негізінде біз мәчет территориясында құрбан чаларга рөхсәт ителә, әмма ләкин мәчет инде ул, анда гыйбадәт кылу, кан булу, нәҗис булуы дөрес түгел. Шуңа күрә инде бик шат, менә мондай урын биргәнгә. Кечкенә Камилгә ярдәм кирәк. 7 айлык балага күптән түгел генә Веста синдромы диагнозы куйдылар. Тайплар аңа кичекмәстән операция ясарга киңәш итә. Әмма мондый операция чит илдә генә башкарыла. Моның өчен 2 миллион сум акча таләп ителә. Шәһәрдәшләр әлеге сумманың яртысын җыярга булышкан инде. Хәзер 140 000 сум акча гына табасы калган. ВКонтакте социаль челтәрендә Камилнең сәламәт киләчәге өчен дип исемләнгән төркем дә бар. Аңа сылтаманы сез хәзер безнең экраннарда күрәсез. Бирдә барлык мәгълүматлар белән дә танышырга мөмкин. Бөек Ватан сугышы турында укучылар һәм студентлар сөйли. Чаллы Үзәк китапханәсендә 3 ай элек игълан ителгән хәтер яктысы дип исемләнгән бәйгенең беренче нәтиҗәләре игълан иттеләр. Бәйге бөек җиңүнең 70 еллыгына багышланган, катнашчылар рәтендә Татарстанның төрле районнарыннан килгән мәктәп укучылар һәм студентлар. Сугыш ветераннарына булган рәхмәт сүзләрен алар шигъри юллар аша җиткерделәр. Бәйгедә катнашучылар иҗатына сугыш чоры балалары бәя бирә. Шәһәрнең Үзәк китапханәсенең актлар залы Чаллының өлкән һәм яшь буыннарын очраштырды. Хәтер яктысы бәйгесе республика балалар һәм яшүсмерләрнең хөрмәтен ветераннарга җиткерә. Чаллы телевидениесе, Күңел радиосы, Майдан журналы Көмеш Каңгырау һәм безнең шушы матбугат чараларында катнашында һәм берлегендә без аны үткәрәбез. Кичексез бернинди кимчелекләрсез һәм чикләүләрсез барлык балаларда катнашырга мөмкин. Республика күләмендә дип әйтәбез. Шуңа монда без Мамадыш, Актаныш һәм Арча, Казан, башка төбәкләрдә бик күп язмалар алдык. Бәйгегә беренче нәтиҗәләр ясалды. Кагыйдәләр буенча катнашучылардан сугыш темасына багышланган иҗат эшләре таләп ителде. Жанрлары һәм формалары ирекле. Иң яхшылары булып педагогия институты студентларының иҗаты табылды. Җиңү көненә багышлап шигырь язган идем һәм бик шатман. Нәтиҗәләре белән дә бик шатман шушы конкурс белән. Яугирләрнең сафы сирәгәйде. 70 ел биек җиңүгә. Онытмабыз алар батырлыгын, хәтерләрбез аны гомергә. Мен үземнең җиңү көне алдыннан дигән шигыремне биргән идем жюрилар тарафыннан тикшерергә һәм 3нче урын алдым. Моның белән мин бик шат. Конкурста катнашып 2нче урын алган, шигыремне укып үтәсем килә. Җиңү алып килгән ул ел язын хәтер дәфтәрләре саклаган. Тыныч көннәр өчен көрәшкәннәр сатылмаган, илен сатмаган. Хәтер яктысы бәйгесе 1 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Катнашучылардан каләм эшләреннән тыш видео һәм радио язмаларда кабул ителә. Айгөл Янусова, Илнар Харисов, яңалыклар.
Сіздәлігі конкурста хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз катнаша аласыз. Ә бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.